Башкалабыз Казанда крешен бию буенча татар телендә мастер-класс узды. Хәрәкәттә бәрәкәт проект кысаларындагы дәрес бу сезонны төгәлләде. Быел проект дәвамында барлыгы 10 мастер-класс үтте. Анда хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова да булып кайтты. Шора барышында артистлар перформанс һәм крешен биюнең төп хәрәкәтләрен күрсәтте. Биредә теләге булган һәркем крешен биюнең элементларын өйрәнә алды. Крешен биюе башка биюләрдән нәрсә белән аерылып тора? Алар инде беренче чираттан музыка белән, музыка, хәрәкәт, манера, подача дигәндә инде шулар белән. Нәрсә әйтеп киттегез хәрәкәт? Крешен биюендә нинди хәрәкәтләр бар? Күрсәтеп китегез әле. Минем крешен биюне өйрәнәсем киләде. Әйдәгез киттек бергәләп. Өйрәнеп карыйбыз хәзер. Кулны куябыз, булай итеп кызлар бит инде без. Кулларны куйдык, әйе. Аннан әкрен раз сикереп, әйе бер ике аяктан әкрен генә более фольклорныйрак итеп, фольклорны итеп биебез. Шулай итеп генә утырып сикермичә күпчелек җирләрдә татарлар бит сикерләр. Ә монда наоборот утырып аска таба дроп дигәндә инде. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башланып китте. Узган ел барлыгы 14 мастер-класс оештырылды. Әлеге мастер-класска бик теләп килгәннәр. Крешен биюнең хәрәкәтләрен кызыксынып өйрәнүчеләрнең саны бихисап. Бирегә килүчеләр тында алмыйча остасларның һәрбер күрсәткән элементын кабатлап бардылар. Мастер-класс ошыймы? Әйе, бик ошый. Нинди хәрәкәтләр, гомумән хәрәкәтләр өйрәндеңме? Әйе, берничә хәрәкәт өйрәндем. Бик күп төрле крешен биюләрен өйрәндек, элементларын дип әйтик инде. Например, менә булай. Шәп, миңа бик ошады. Киләчәктә син крешен биюен бир идеңме? Бир идем, бик ошады, матур. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты чаралары Казан мэриясе тарафыннан парклар һәм скверлар дирекциясе белән берлектә уздырыла. Динә Нәҗметдинова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.